Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Түбән Камада язгы ташуга әзерлек бара. Су басу куркынышы янаган районнарда нинди чаралар күрелә? Яз үзенекен итә. Татарстанда атна башыннан кискен жылыта башлый. 8 мартка багышланган концерт. Түбән Кама хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы сәламәтлекләре шикләнгән балалар тәрбияләнүче әниләрне бәйрәмгә дәште. Рамазан аеның 21 көне сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. Бу атнада Түбән Камада жылыта башлаячак. Шулай булгач, язгы ташуга да озак калмады дигән сүз. Быел ул март ахыры, апрель башына туры киләчәк дип фаразлана. Су басу куркынышы янаган зоналарда тәүлек әйләнәсе мониторинг алып барыла. Барлык җаваплы хезмәтләр хәлне даими контрольдә тоталар. Бу хакта алдагы материалда. Карлы кыш аркасында язгы ташу дәрәҗәсе нормадан югарырак булырга мөмкин, уртача 30 сантиметрга. Түбән Кама районында су басу ихтималы булган зонага берничә торак пункт эләгергә мөмкин. Пробуждение, Минкә, Илинка, Кармалы. Зур су килүгә әзерлек барлык авылларда да алып барыла. У нас, значит, подтопление дорог. Юлларга су басу куркынышы янамый. Барок, Березовая Грива һәм Кармалы авылларында махсус пунктлар урнаштырылган. Даими контроль алып барыла. Шәһәрдә дә, районда да тәүлек буе кизү оештырылачак дип белдерде Виталий Бочкарев. Су басу ихтималы булган зоналарда тәүлек буе мониторинг алып барыла. Язгы ташуга каршы чаралар өчен махсус төркем, шулай ук техника, йөзү чаралары һәм мотопомпалар әзерләнгән. 2 вакытлыча урнаштыру пункты оештырылган. Шәһәрдә дә зур профилактик эше алып барыла. Механизированная уборка улиц, чтобы ливни приемники наши были чистые. Кар чыгару, яңгыр суларын чистарту, траплар әзерләү, су суырту өчен насос җайланмаларын тикшерү кебек эшләр башкарыла. Коммуникация корылмаларына өстәмә игътибар бирелә. Шулай ук биналарның һәм торак йортларның подвалларын саклау буенча да чаралар уздырыла, ди Виталий Бочкарев. Белгечләр фаразлавынча, быел язгы ташу март ахыры, апрель башында көтелә. Альбин Вәлиева, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Яз үзенекен итә. Татарстанда атна уртасыннан кискен жылыта башлый. Республиканың гидрометеорология үзәге мәгълүматларына караганда, шәршәмбе 11 март көнне көндез -2дән 3 градуска кадәр жылытачак. Кар, яңгыр көтелә, урыны белән буран булу ихтимал. Пәнҗешәмбе 12 мартта көндезге сәгатьләрдә температура 4 градуска кадәр жылытачак, дип хәбәр итә метеорологлар. Җомга һәм шимбә 13-14 март көннәрендә һава +5 градуска кадәр жылыначак. Бу көннәрдә явым-төшем көтелми. Татарстан почтасы директоры Түбән Камада яңартылачак почта бүлекләре исемлеген атады. Илнур Мәхмүтов Түбән Камага эш сәфәре белән килде. Район башлыгы Радмир Биляев, Түбән Каманың мәгълүмат үзәге директоры Максим Шаронов һәм авыл җирлекләре башлыклары катнашында киңәшмә узды. Очрашуда 35 почта бүлегеннән торган 90% хезмәткәр белән тәэмин ителгән почта шелтәрен модернизацияләү мәсьәләләре каралды. 7 авыл почта бүлекчәсендә ремонт яки реконструкция ясалачак. Булар Шәңгәлче, Прости, Сухрау, Югары һәм Түбән Уратма, Иске Чишмә, Ширемәт. Шәһәр бүлекләре дә ремонтка мохтаҗ, бу сорау да игътибарга алыначак. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Үй мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп ял иттеләр. Түбән Кама хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы сәламәтлекләре шикләнгән балалар тәрбияләүче әниләрне бәйрәмгә дәште. 8 март алдыннан көчле рухлы хатын-кызлар өчен онытылмаслык мизгелләр бүләк итү күркәм традиция. Быел күңел ачу чаралары Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театрында үткәрелде. Ләлә яз ярату һәм хөрмәт билгесе. Танылган флорист көчле рухлы әниләргә үз куллары белән чәчәк бәйләмнәре ясарга өйрәтә. Бу ханымнар 8 мартка багышланган бәйрәмнең мөхтәрәм кунаклары. Һәрберсенең үз язмышы, тик теләкләре уртак, балалары исән-сау булсын. Именно вас Бог и Всевышний по-особому поцеловал. Сез күпләргә үрнәк, үзенчәлекле балалар тәрбияләүе җиңел эш түгел, әмма сез тормышның ямен, матурлыгын белеп яшисез. Сез көчле рухлы һәм олы йөрәкле хатын-кызлар. Без сезнең белән горурланабыз, ди Марина Камилина. Гүзәл затлар өчен бу эчтәлектәге программа әзерләнә. Флористика буенча мастер-класс, фотосессия, тәмле чәй эчү. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры коллективы кунакларны «Әниләр һәм бәбиләр» дигән спектакль белән сөендерә. Минем кайнанам, барысы да яхшы борчылмагыз, алдым, әйе. Антонина Сергеевна, оныгыгыз нәкъ үзегезгә охшаган. Честное слово. Вакыйга бала тудыру йортында бара. Палатада бер-берсенә бөтенләй охшамаган 4 хатын-кыз тарихы. Һәрберсенең үз дөньясы. Спектакль гаилә кадерен, әниләрнең олы йөрәген яңадан аңларга үтәрә. Бәйрәмне Түбән Кама хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы үткәрә. Бу инде үзенә күрә бер традиция. Сәламәтлекләре шикле балалар тәрбияләүче әниләрнең йөзләренә нур бөркелү, елмаю кебек җылы хисләр тою оештыручыларны да бәхетле итте. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңгырары. Татарстанда яшәүчеләр өчен киләсе атнада кыска эш атнасы була. 20 марттан 22 мартка кадәр 3 көнлек ял көтелә. Бу быел Ураза гаетенең җомгага туры килү белән бәйле. Бәйрәм алдыннан пәнҗешәмбе 19 мартта эш вакыты рәсми рәвештә 1 сәгатькә кыскартылачак. Иртәгә Рамазан айының 21 көне сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 11 мартта чәршәмбе көнне кояш 5 сәгать 59 минутта чыга. Сәхәр 3 сәгать 55 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 33 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары мүбәрәк булсын. Сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһка иң сөйкле булган кешеләр башкаларга күп файда китерүчеләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай Макс төркеменә рәхим итегез. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.